Эфирда Саба дулкыннары телевидениесі. Хайырлы кеш, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Исән калганнарга дан булып, җиңү таңы кабатлана. Бу халыкның уртак шатлыгы, бердәмлеге, көчлелеге. 1418 көн һәм төн дәвамында барган әлеге сугыш илебез тарихында иң тетрәндергеч тарихи вакыйга. Бүгенге атна информацион программасында бөек җиңүнең 78 еллыгы уңайыннан үткән бәйрәм, митинглар, чаралар хакында сөйләрбез. Май алдыннан һәр авыл җирлегендә бәйрәм чаралары, митинглар булды. Байлар сабасында бәйрәм демонстрациясе, хезмәт коллективлары, хәрби техника парады һәр елдагыча зур хәзерлек белән оештырылган иде. Һәм без аны сезгә Саба дулкыннары телевидениесе аша турыдан-туры эфирда трансляцияләдек. Алдагы материалда бәйрәмнең күңелле мизгелләрен хәтердә яңартырбыз. Җиңү көне һәр вакыт бөтен халык бәйрәме булып сакланачак. Ата-бабаларыбызның тиңдәшсез батырлыгын, җиңүнең ничек яулануын бездән соңгы буыннар да онытмасы диде. Бәйрәм парады иртәнге сәгать 9-да башланып китте. Иң беренчеләрдән булып майданнан район советы, администрация коллективы хезмәткәрләре үтте. Парадта барлык оешма, предприятие, хезмәт коллективлары катнашты. Спорт мәктәбендә бүгенге көндә 708 яшь спортчы шөгыльләнә. Milli көрәш, бокс, дзюдо, самбо, тэквондо, алкалы хоккей, чаңгыда йөрү, футбол, картинг, фигуралашу, суда туп белән уйнау, йөзү серләренә 25 талантлы беренче һәм югары категориялы тренерлар өйрәтә. Тыныч күккә йөзләгән шар очты, кулларда чәчәкләр, өстә матур киемнәр. Төрле бизәле шалган хезмәт коллективларының һәрберсе бу бәйрәмдә үзенчәлекле иде. Авыл җирлекләре, оешмалар, эшмәкәрләр бизәп алып килгән хәрби техника парады да елдагыча майданнан зур тантана белән узды. Парадтан соң җиңү көненә багышланган концерт-митинг булды. Мәктәпләрдә чыгарылыш кичәләре узган, иртәгә Сабан туйлар дигән таң алдыннан сугыш башлана. Чыгарылыш сыйныф укучыларының шат авазларын Левитанның сугыш башлануы турындагы шомлы белдерүе өзде. Район мәдәният бүлеге хезмәткәрләре елау, ачык күз яшьләре тулган соңгы саубуллашу, гомерлеккә аерылышу, яралы солдатның үлем белән тартышуы күренешләрен тетрәндергеч итеп нәләштерде. Концерт номерлары биюләр күңелгә үтеп керүчән иде. Алга таба халыкка Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Татарстанның салым хезмәте башлыгы Марат Сафиуллиннар бәйрәм котлавын ирештерде. Сезне чын күңелдән зур бәйрәм белән тәбриклим. Җиңү көне белән. Дөрес, бу җиңү көне бик кыйбатка төште. Һәм инде без арабыздан менә әйтелеп китте, күпме югалтык. Һәм инде тылда зур хезмәт аркасында шушы җиңүләр барлыкка килде. Һәм инде без бүгенге көндә алар алдында әҗәтле без үзебезнең зур эшләребез белән без һәр вакытны үз вазифаларыбызны үтәргә тиеш. Аиләләр булдырып, күп балалар һәм аларга дөрес тәрбия биреп, Сәхнәдә язгы чакырылышта хәрби хезмәткә китәчәк 38 егет тә тәбрикләнде. Җиңү байрагы илгә тынычлык, муллык, якты киләчәк теләп җилферди. Аны Рейхстагка безнең батыр сугышчылар килер буыннар рәхәт яшәсен дип кадады. Бу көндә Саба күген бизәгән бәйрәм салюты безнең халыкны көчле, бердәм булырга өндәде. Билгесез солдат һәйкәленә, Советлар Союзы геройлары бюстлары куелган изге урынга
һәм тыл ветераннары стеласына чәчәкләр салынганнан соң, оешма, предприятие, учреждение җитәкчеләре һәм хезмәткәрләре, шәхси эшмәкәрләр байлар сабасының тынычлык урамына юл алды. Биредә Хәтер бакчасы аллеясында үз агачыңны утырт акциясы кысаларында чыршы, нарат, туе һәм башка төрле агачлар утыртылды. Райондашларыбыз узган ел 100дән артык агач утырткан булса, быел 43 төпкә артты. Хәзер авыл җирлекләрендә үткән бәйрәм митинглары турында. Шәмәрдәнлеләр бөек җиңү көнен бәйрәм итәргә, батырларга дан җырларга 8 май көнне җыелды. Сабалларны фронтка озату, җиңү яулап кайтучыларны каршы алу Шәмәрдән тимер юлында була. Ел сайын биредә бәйрәм үзенчәлекле үтә. Быелгысында Әлфия Мөбәрәкова катнашты. Шәмәрдәнлеләр иртәдән үк җиңү паркына ашыкты. Көн кояшлы булса да салкынча. Әмма табигатьнең кырыслыгы беркемне дә куркытмый. Кулларына транспарантлар, байраклар, матур чәчәкләр тотып, алар майдан әйләнәчәк. Әлеге зур бәйрәмгә ныклап әзерләнгән шәмәрдәнлеләр, түрдә сәхнә, чыгыш ясаучылар өчен аерым урыннар, өлкән яшьтәгеләр утырып торсын өчен эскәмияләр куелган. Дәртле марш астында оешмалар рәт-рәт булып майданга уза. Һәр оешманың уңышлары хакында сөйләнелә. Иң яхшы эшчеләрнең исемнәре атала. Районыбызда бердән-бер тынлы оркестрда Шәмәрдәндә. Алар Татарстан һәм Россия күләмендә үткәрелгән төрле конкурсларда җиңүчеләр. Оешмалар парадыннан соң сугыш чорын чагылдырган инсценировка беркемне дә битараф калдырмады. Сугыш вакытындагы киноларга нигезләнеп язылган чыгышны күз яшьләре аша карады тамашачы. В 2000 году участников войны было более 100 человек. На сегодняшний день у нас ни одного нету и 23 труженика тыла. Самому младшему труженику тыла уже 91 год. Вот представьте, сколько лет как бы прошло. Но все время, когда мы проводили мероприятие, казалось, война это как-то далекое, что-то не рядом, что-то было. Во-первых, я хочу сказать большое спасибо работникам Дома культуры за то, что они провели такую большую работу, показали вот смысл войны. И мы почувствовали в прошлом году, что такое война, уже наяву. Поэтому мне очень хотелось бы, чтобы у нас всегда вот мирное небо было, чтобы наши ребята не гибли, и чтобы у нас, как говорится, могли встречаться вот только на таких праздниках. Спасибо вам большое за то, что приняли участие, за то, что здесь присутствуете. Еще раз всех поздравляю с праздником Великой Победы и желаю всем мирного неба. Спасибо. Это праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Мондый бәйрәмнәр безне берләштерә, дуслаштыра, бер-беребезгә якынайта. Бәйрәмнән соң килеп рәхмәт әйтүчеләр дә аз булмады. Я посмотрела парад, где ряд в ряд прошли предприятия Шамардан. Я посмотрела шикарнейшую постановку с начала войны и по сегодняшний день. Красной нитью, лейтмотивом прошли все сражения, и Курская дуга, и защита блокады Ленинграда. Вот без слез просто говорить неохота. Каждая хореографическая постановка, каждый эпизод, он действительно настолько трогает. И хочется сказать о людях Шамардана, что они несут в себе всю преемственность поколения. У них трудовые, боевые традиции, они на сегодняшний день сохранены. Шамардан
в годы войны был одним из тылов, где люди, изнемогая от тяжести, рубили лес и поставляли дрова нашей Красной армии. Соңыннан белгісіз солдат хейкеліне шәшәкләр салдылар. Бейік жеңу күні яқынашқанда бәйрәм шаралары авыл жерліклерінде де өтті. Суғыш һәр авылға, һәр гаиләгә үтеп кергән қара қойға болып тарихқа уйылып қалған. 7 май көне Шәмәрдән авыл жерлігінің Қырбаш авылында батыр сугышчылар истәлегенә обелиск ачылды. Авыл халкын котларга Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов килгән иде. Ата-бабалары утлы сугыш елларын үткән Кырбаш авылы халкы бәйрәмгә аларның фотосурәтләрен алып чыккан. Батырлар үлемсез, тарих андыйларны онытмый. Менә минем бабаем Еремей Федот Ермеевич сугышка киткән 41 елда. Әбием 4 бала белән ятим калган иде. Үзе генә инде балаларны карап, балалар берсеннән берсе яшь булганнар. Шулай итеп бабаем хатлар язып торган инде. Шул бер акты хатында язган булган. Без Ленинградта ачлыктан үләбез, сугышка сорыйбыз дип язган булган. Менә шуннан соң баба югалган, аны бер хәбәре дә юк. Минем 2 бабаем да сугышта, берсесе Кондратьев Павел Кондратьев Иванович булган, ансы ул бабаем бөтенләй сугыштан кайтмаган, 42 елны киткән дәген ул, и шунда хәбәрсез югалган бабайның каберен Украинадан таптык без, ниләр кабереннән. Икенче бабаем минем Семенов Петр Семенович, ансысы кайтып, бабаем да сугышта булып 7 ел йөргән сугышта, әби 3 бала белән калган. Бабай 41 елны китеп, 47 елны кайткан сугыштан. Менә бабайым да үзе безнең янда үлде. Без аларны мәңге онытмыйбыз. Минем бабай сугышта катнашкан, 41 елда сугышка ук киткән. Максимов Дмитрий Максимович 41 елны ук сугышның мин катышырларында бик каты яраланып 43 елны авылга кайта инде. Авылга кайтып, аягы операция ясап, шулай итеп авылда тимерче булып эшли һәм 1984 елда бабай үлә. Мемориаль тактага 40 кешенең исем фамилиясе язылган. Шулай да авылдан сугышка күпме кеше киткәнлеге турында тарихи белешмә юк. 31 кеше кире кайтмаган. Анысын авыл халкы түгәл белә. Бүгенге көндә исән ветераннар да юк. Бер тыл хезмәтчәне генә бар. Бүгенге көндә бер тыл ветераныбыз бар, Константинова Нина апа. Ул 1926 елның 10 январында туган. Сугышка киткәндә 15 яшь кенә булып калган инде аңа. Әшесендә, төшесендә күрдек диде инде Нина апа. Кичәгенә кирип чыктым, хәлен белеп, гилдәгем барып, хәлен белеп торабыз. Ирле хатынлы Тамара һәм Фидаил Шаиховлар сугышның ни икәнлеген яхшы белә. Аталары яу кырының үзәгендә сугышкан. Фидаил абый үзе дә хәрби кеше, подполковник. Рәсәйдә, Казакстанда, Германия җирләрендә хезмәт иткән. Әти 1922 елда туган, Югары Семит авылында. 1940 елда көскене Кызыл армия сафларына чакырыла. Сугыш башланганчы Елеш шәһәрендә хезмәт итә. Сугыш башлангач, аны артиллеристлар хәзерли торган училищега җибәрәләр. Андан артиллерия наводчигы булып укып бетергәч, Сталинград фронтына җибәрәләр, Сталинградка. Аннан соң Сталинград сугышын биткәннән соң Курский сугышында катнаша, Курский дугасындагы сугышта. Анда уже икенче Украина фронтында була. Башта Воронеж фронтында, аннан соң Степной фронтны второй украинский фронтка әйләндергәч, икенче украинский фронтта
катнаша. Күп шәһәрләрне освобождать итәләрендә Курский, Белгород белән Харьков өчен благодарности бар. Кишиневны азат иткәндә авыр яралана, аңа хәтле җиңел яра да ала. Оннан соң авыр яраланганнан соң 1944 елның 17 августыннан соң сугышта катнашмый госпитальдә ятып 25 февральдә госпитальгә 45 елның 27 февральдә госпитальдән чыга. 46 елда аны хәрби хезмәттән азат итәләр. Инвалид группасы бирәләр. Это мой отец, Сизов Сергей Степанович. Участник, он еще даже финской войны был, да, Отечественной войны, политруком, имеет награды. Якынча мәгълүматлар буенча Кырбаш авылы 1920 еллар башында барлыкка килгән. 1926 елда 300ләп кеше яшәсә, хәзер инде халык саны кимеп бара. Безнең Кырбаш авылы инде күптән инде ул Шәмәрдән белән бергәләп эшли торган мәйтәм. Авыл инде күп кеше саны безнең Шәмәрдән эшлиләр инде. Яшиләрдән күчләр инде. Авыл бер урамны гына инде. Бер урамны шуның өчен бик матур җирдә урнашкан. Шуңа әйтәскилә бүгенге көндә менә без җыелдык бәйрәм алдыннан безнең бүген памятникны ачабыз дип әйтик инде. Без былтыр ясаган идек үзара салым акчасына. Монда кеше күп тормый. 59-на совершеннолетний дип әйтик инде бездә 59 кеше, но ләкин менә шул 59дан кешене 1,5 миллион акча җыелып былтыр шулай җыелган акчага менә шушы небольшой дип әйтик инде памятникны, обелискны без ачабыз бүген. Бу авылның тынычлыгы сагында торучы үзенең билгесез солдаты да бар. Якыннары сугыштан кайтмый калган күпме аналар, аталар, хатыннар һәм балалар һәйкәл янына килеп, күз яше түккән, чәчәкләр салган. Хәтер уты сүнмәй. Аны халык яшәтә. Обелиск ачылышы Бөек Ватан сугышында катнашучыларның тиңдәшсез батырлыгын искә алып, исәннәр алдында баш иеп, шаһит киткәннәргә дуга кылып, концерт номерлары белән үрелеп барды. Җиңү бәйрәме ул сугыш һәм хезмәт батырларын хөрмәтләү, хәтерләрне ныгыту көне. Татар икшермәсендә батырларны 9 май көнне искә алдылар. Диләрә Җаббарова сюжетта. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по России. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали как могли. Это день победы. Оныклар да сезне онытмый дип аталган митинг концерт Кауи Байкеев исемендәге Икшермә кадет интернат мәктәбе укучылары чыгышы белән башланып китте. Идет война, вставай, страна, плечом к плечу, к спине спина. Судьба такая нам дана, нужна победа лишь одна. Сильна Россия в трудный час, идет война не в первый раз. Идет война не за Донбасс, война за всех, за нас. А враг стоит уж у дверей, за русский мир вставай скорей. Калмык, татарин и еврей, за жен, детей и матерей. Идет война, война идет, вставай, великий наш народ. Вставай, как в 41 год, и нечисть не пройдет. Бөек Ватан сугышында катнашучы якташларының истәлеген мәңгеләштерүче, әлеге монументны чыгышы белән шушы авылныкы булган иганәче Мәҗит Салихов төзеткән. 2019 елдан башлап бәйрәм чаралары шул обелиск янында үтә. Мәҗит әфәнде үзенең чыгышын халкыбызның исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел дигән мәкале белән башлады. Менә шундый чаралар булып торсын. Үзегез белеп торасыз, бүгенге көндә әле безнең махсус хәрби операциядә безнең авылдашларыбыз, райондашларыбыз республикадан, Россиядән күп кешеләр катнаша. Менә бу аңлашылмаушанлыклар тиз генә узып китеп, җегетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Аларга да менә шундый җиңү шатлыклары белән бергә шатланырга язсын безнең үргә. Һәрберебезгә дә исәнлек, саулык, сәламәтлек,
жерләребез, дөньяларыбыз тыныч булсын, менә шулай бәйрәмнәрдә генә очрашырга ярсын. Улы йөрәкле авылдашларына икшермәлеләр бик тә рәхмәтле. Озак еллар авыл җирлеге башлыгы булып хезмәт куйган Рәсимә Нургалиева Мәҗит Хаҗип улының игелекле эшләре санап бетергесез ди. Бөек Ватан сугышына безнең татар икшермәсеннән 257 сугышка алынган. Оларның яртысы хәлак булып калган. Шул исәптә минем үземнең әтием Мисбахов Файзрахман даган Бөек Ватан сугышында катнашкан. Ул исән имен әйләнеп кайтты. 1978 елда вафат булды. Салихов Мәҗит Хаҗип улы безнең татар икшермәсе авылы халкына эшләгән изге гамәлләре белән аерылып тора. Мәҗит Хатиповичның татар икшермәсе авылы халкына эшләгән эшләре бихисап. Аларны санап бетергесез. Чишмә ремонты, юллар салдыру, ут кертү. Менә бу обелискны ясату, клубка, мәчеткә капитал ремонт, зиратларны төзекләндерү һәм дә башкалар. Мәҗит Хатиповичның бу изге гамәлләре алга таба даган дәвамлы булсын иде. Аңа без ныклы сәламәтлек, эшендә зур уңышлар, гаилә бәхете теләп калабыз. Һәм дә бу митингны оештыручыларга, артистларны алып килүчеләргә бик зур рәхмәт, безгә мондый матур чаралар оештырганнары өчен. Барыгызга да исәнлек, саулык, гаилә бәхете, эшегездә зур уңышлар теләп калам. Махсус хәрби операциягә алынган ир-егетләребез исән имен гаиләләренә, туган якларына әйләнеп кайтсыннар. Аларның гаиләләренә түземлек, сабырлык, сәламәтлек бирсен. Сугыш тамамлануга 78 ел узса да, халкыбыз күңелендә ул ачы бер хәсрәт булып яши бирә. Сәрия Нутфуллина татар икшермәсе кызы. Аның инде бакыйлыкка күчкән әтисе дә Бөек Ватан сугышы инвалиды. Минем үземнең әти сугышта катнашкан, яраланып кайткан инде ул. Сугыш инвалиды булып яшәде. Без совхозда разнорабочий булып эшкә кирде дә, менә шунда гомер буе шунда эшләп йөрде. Саулык, сәламәтлек, күгебезнең һәр вакыт аяз булуын телибез. Илебез һәр вакыт тыныч булсын. Һәр елны авылыбызда шушындый күркәм бәйрәм үтә. Бик зур рәхмәт аларга, оештыручыларга. Рәхмәт. Исән сау булсыннар. Тантаналы чарада район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов та катнашты. Без алар алдында ömür boyu бурычлы, безнең бурычлы, үзебезнең хезмәтебезне дөрес итеп үтәү, һәм инде матур гаиләләр булдырып, балалар тудырып, һәм инде аларга дөрес тәрбия биреп, матур тормыш итү. Үзегез белгәнчә, республикабызда моның буенча бик зур эшләр эшләнә, һәм инде беренчедән без үзебезнең ветераннарыбызны онытырга тиеш түгел. Һәм инде киләчәк буынга дөрес тәрбия бирергә. Бик зур рәхмәт. Менә шушыларны оештыру һәм инде искә алдыру буенча эшләгән кешеләргә ул дөрестән дә бер вакытны онытырга ярамый. Нинди кыйбатка төшкән ул безнең ул сугыш. Беренчедән күпме халкыбыз ятып калды. Икенчедән инде аны төзекләндерүдә күпме югалтулар булды. Һәм инде бүген көндә дә аның шулкымы бар әле. Авыл халкын җирлек башлыгы Алмаз Биккенин тәбрикләде. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, озын гомер телим. Инде ветераннарыбызны, тыл ветераннарын, өлкәннәрне хөрмәт итеп яшик, искә алып, бүгенге көндә дә менә безнең иске икшермә авыл җирлегеннән ир-егетләребез үз вазифаларын үтиләр Украинада. Аларга инде сау сәламәт булып, өйләренә кайтырга, гаиләләренә кайтырга насыйп итсен. Килгән кунаклар монумент тирәсен яшелләндерүгә дә үз өлешләрен кертте. Бәйрәмне мәдәният бүлеге хезмәткәре Хәниф Тимербаев алып барды. Митинг-концертта махсус кунаклар Резида Шарафиева, Илдар Әхмәтов, Гөлдания Хайруллина, Айдар Тимербаевның катнашуы һәркемгә бәйрәм кәефе бүләк итте.
Бейік жеңу күніне бағышлап, район күлемінде спорт ярышлары да ұйыштырыла. 6 май күні Емлі Сабайяр бойында спортшылар елдағыша егіруді күш сынашты. Олар білен Гүлназ Ғатауллина оралашты. Ярыш күнінде хава шартлары бик шәптән булмаса да билгеләнгән сәгатькә йөгерү трассасына спортчылар килде. Өстән явып торган салкын яңгыр, көчле җил алар өчен киртә тудырмады. Ярышта катнашучыларны һәрвакыттагыча дәртле җыр белән сәламләделәр. Район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов йөгерешчеләргә уңышлы старт һәм финишлар теләде. Рәхмәт сезгә, чын спортсменнар, көннең аяз булмавына карамастан килгәнсез. Менә бу мероприятиеләр узган ел беренче чиратта безнең ул чорда яшәп, хезмәт иткән әлеге балаларыбыз истәлегенә багышлана, сугыш кырларында ятып калган үзебезнең якташларыбыз хөрмәтенә багышлана шушындый мероприятиеләр уздырып, бик Ватан сугышына багышлап, бик җиңүгә багышлап, шушындый ярышлар уздырып, ул үзенә күрә бер хөрмәт һәм безнең киләчәк буынны менә монда күреп торабыз. Безнең балалар киләчәк буынны дөрес итеп тәрбияләү дигән безнең бер направление. Хәзер вакытта ул бик кирәк. Стартка иң элек 1-2 сыйныфта укучы кызлар һәм малайлар басты. Алар 500 метрга йөгерделәр. Алардан соң 3-4 класста укучылар һәм аннан соң 11 сыйныфка кадәр балалар төрле дистанциядә йөгерде. Спортчылар районның төрле мәктәпләреннән килгән иде. Камила Әхмәтова Измә урта мәктәбе данын яклады. Чыгышы уңышлы булды. Нәтиҗә буенча ул 2нче урында урнашты. Бөек Ватан сугышында катнашкан бабасын да яхшы хәтерләй. Бу чарада катнашуы да аның якты истәлеген саклау. Ахырдан тиш яптым инде, шанкыр 2нче урын алдым. Трасса нормальный иде, но жайсызрак. Салкынлыгы сизилмәде, яңгыр явы сизилгән. Минем Резван бабам сугыштан исән кайткан, сугышта сугышып, аның оныклары күп булды. Туганнарыбыз һәр ел сайын искә төшәбез, бабабызны бик горурланам бабам белән. Бөек җиңүнең 78 еллыгына багышланган җиңел атлетика төренә керүче йөгерү ярышында зур яшьтәгеләр дә үз көчләрен сынады. Призлы урын алучылар һәр категория саен пьедесталга чакырып тәбрикләнде. Аларга грамота һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Хөрмәтле телевизор караучылар, районыбыз бөек җиңүнең 78 еллыгын менә шулай бәйрәм итте. Җиңү көне безгә миллионнарның каны һәм җаны бәрабәренә яулануы белән бөек, изге һәм кадерле. Сугыш тамамланганга 78 ел үтсә дә, хәтер яши, хәтер мәңгелек. Һәр кемгә тыныч күк астында бәхетле һәм мул тормыш, хезмәт шатлыгы телибез. Безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Чыгарылышны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң без сезнең белән җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.